Чын дус. Бу төшенчә үзенә нинди мәгънә сыйдыра икән соң? Билгеле, чын дус дигән сүз ул бер сүзсез сине аңлап, һәр чак янәшәңдә була алган кеше дигәнне аңлата. Бүген минем шундый якын дустым, Иркә Рафиковна Абитова матур туган көнен каршылый. Шул сәбәптән үземнең җылы теләкләремне мин, якын дусты Эльмира Бирюкова сәлам итеп җиткерергә ашыгам. Иркә, шушындый матур исемеңне әтиең белән әниең җисеменә туры китерерлек итеп сайлап кушканнардыр. Әйе, син бик ягымлы, тыйнак, акыллы, мөлаем, тырыш Иркә кыз. Менә инде озак еллар без синең белән танышып, бер оешмада эшләп, матур аралашып яшибез. Бүгенге көндә җырларда җырланганча, әле ярый син дустым бар дип әйтә алам. Иркә ул ярдәмчел, бер вакытта да авыр чакта сине ташламый торган кеше. Аңа бар эчендәге зарың сыя. Серләреңне тыңлап алып, аны якка чәчмичә, кирәк вакытта киңәшен дә биреп, үгет-насихатын да ишеттереп, шелтәсен дә билгеләп куя ала. Үз гаиләсендә дә алар Рафаил белән бик матур килеш, күркәм пар булып, татлы кызлары һәм улларын үстереп киләләр. Балаларын да алар үз үрнәкләрендә олыларга ихтирам белән, кешеләргә ярдәмчеллек һәм ягымлылык белән мөрәҗәгать итеп яшәргә дип тәрбиялиләр. Иркәм, чын күңелдән бүгенге матур туган көнең белән кайнар котлыйм. Теләкләр алар күп булса да, иң мөһиме билгеле саулык, исәнлек. Калганын әкренләп кенә булдырып киләсең. Тормыш иптәшең белән парлы канат кагып, балаларыңның игелеген тоеп, алда да яшә. Эшебездә уңышлар телим, авыр чакта да, шатлыкларда да дуслар булып калып, алда да яшәсә идек. Мин сине бик яратам, кадерлем. Якын дустым, синең туган көнгә бүләк итәм шигырь юллары. Гел шатлыкта гына узсаң иде сикәлтәле тормыш юлларың. Бу тормышның дустым үз законы, таләпләре аның бик кырыс. Табаласың икән бәхетеңне, югалтмаска аны син тырыш. Тынычлыгың булсын күңелеңдә, эшләрең дә барсын, гөрләсен, гомер буе синең йөрәгеңдә яшәү дәрте сүнми дөрләсен. Кояшлы көн телим сиңа дустым, болытларны куып таратып, яшигәле алда, гомер барда, якын дуслар булып яратып. Хөрмәтле Иркә Рафиковна, матур туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз, бәхетле булыгыз. Бар дөньяны сөя торган, бер дустым бар эше катып көлә торган, бер дустым бар сүзе белән үзә торган, бер дустым бар мин тилегә түзә торган. Дустым, дустым, синең белән күрдек инде агым карасын. Дустым, дустым, белсә Аллам сакласын. Бер дустым бар белмәсә дә җырлый торган, бер дустым бар белмәсә дә бии торган. Бер дустым бар серемне белә торган, бер дустым бар җир җимертеп яши торган.